Хөрмәтле милләттәшләр, бүген Бөтендөнья татар конгрессында кунак бар. Карагыз әле, нинди матур бүләкләр белән килгән ул. Ул Тәтеш районы Ак калфак оешмасы җитәкчесе Римма Сафиуллина. Хәерле көн, Римма ханым. Хәерле көн, исәнмесез. Менә шушы матур күчтәнәчләрегез турында сөйләп китегез әле. Менә мин бүген килдем Кадрия Рәисовнага үземнең бүләкләрне китерергә. Менә Татарстанның 100 еллыгына безнең Сиендек авылыныкы Люция ханым менә нинди э, силге чикте, күрәсезме? Үзебезнең Татарстан флагы төсендә Тәтеш диеп язган. Ә калган кызларымның исемнәрен дә әйтеп тормыйм. Менә кызларым үзләре тырышып Тәтешнең силгеләрен чиктеләр. Менә силге бәйгесенә мин шушы силгеләрне китердем. Күрәсезме, нинди матур силгеләр, кул эшләре. Кызларның кул эшләре, күрәсезме, менә болар бар да кул эшләре, чигүләре, аста анда бәйләүләре, бөтенесе кул эшләре белә. Безнең Тәтештә уңган хатын-кызлар яши, аларның эшләрен карап үтегез. Рәхмәт, Римма ханым. Монда кул хезмәте белән бергә күңел җылысы, йөрәк җылысы да салынган. Әлбәттә, сезгә бу күргәзмәдә уңышлар телибез. Аһа, рәхмәт. Рәхмәт.